Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. 22 декабрь иртәсендә туры эфирда Хәерле көн Татарстан тапшыруы. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы көн телибез. Алдагы минутларда 22 декабрьнең кайбер истәлекле вакыйгалары белән танышыбыз. Бүген елның иң кыска көнендә Россия энергетиклары һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Иләребезне җылылык һәм яктылык белән тәэмин итүче энергетикларны чын күңелдән тәбрик итәбез. 22 декабрь пенсия фонды хезмәткәрләре өчен дә истәлекле. Бүген аларның да һөнәри бәйрәме. Россиядә 2018 елның көзендә пенсия системасын үзгәртү буенча закон кабул ителә. 2019 елдан пенсия реформасы башлана. Бүген Россиядә автор башкаручылар көне. Матур көй һәм эчтәлекле җыр өчен шикләр юк. Көннең девизы матур җыр, матур кеше. Гадәттә бүген автор башкаручыларның концертлары уза, яңа исемнәр яңгырый. Татарстанның истәлекле вакыйгалар календарына күз салсак, бүген 22 декабрь көнне Россиянең ат казанган рәссамы, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Бакый Урманчы исемендәге премия лауреаты Григорий Эйдиновка 75 яшь. Шулай ук проектлаучы рәссам Әлфия Усмановага да шулай ук 75. Узып баручы ел күпләр өчен юбилей елы булды. Шушы көннәрдә Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Нуриәхмәт абый Сафин да үзенең күркәм юбилеен билгеләп үтте. Берничә минуттан нур чәчеп торучы артистыбыз белән әңгәмә карый аласыз, ә хәзергә аның турында әзерләгән видеоязманы карап үтик. Günler, aylar, yıllar, diste yıllar, yartı asır artık yıl artist buluşurunda oynagan rolleri üzünçelikli qabatlanmaz. Sanap gitsek yüzden artık spektaklde, kinofilmlerde katnaşıp, ir-yigit obrazların usta gövdelendirgen keng kırlı ijatçı. Әлеге roller Татарстанда да, Россия төбәкләрендә дә, шит илләрдә дә халык мәхәббәтен яулады. Нуриәхмәт абый әлбәттә безнең республикабызның иң мәшһүр актерларының берсе, шушы театрга нигез салучыларның берсе һәм аның шәхес күләме масштабы бик зур һәм аңа шундый ук тиң роль эзлидек без. Һәм менә шу материал ул чынбарлыкта аның тормышына ничектер дә нигезләр, ягъни без аны биографик нидер нукталарына басым ясап эшләмәдек спектакльне. Аның рухына, менә аның халәтенә, эчке халәтенә таянып, менә аның эчке киңлеген истә тотып, менә шундый роль, шундый катлаулы, күп күләмле шундый зур роль язарга булган өчен менә хәзер репетициялар бара, эшлибез. Нурия абый ул искиткеч якты кеше. Аның энергетикасы рәхәт. Ул яшьләр белән дә уртак тел таба, олылар белән дә бер төрле сөйләшә. Һәм шул ук вакытта ул кичкенә балалар белән дә сөйләшә белә, ул менә күңелләренә үтеп кереп сөйләшә белә. Без инде әлбәттә яшьләр аннан үрнәк алабыз. Нурия абый безгә шушы сәхнәнең кануннарын өйрәтә торган, безнең тере, безнең янда булган шәхесебез. Biz инде аны матур итеп үзебезнең театрда Аксакал дип йөртәбез. Аның белән сәхнәдә уйнасаң бергә, аңа тагылып уйнарга була. Ул бөтен кешене үзе белән зур локомотив булып спектакльдә алып бара. Уйлыйсың, менә инде ул инде олы кеше, хәле дә бетеп торадыр. Юк, сәхнә пәрдәләр ачылгач, ут кабынгач, ул кабынып китә һәм дә инде аны туктатып булмый. Ул бер кайчан да каты бәрелми. Ул мәсәлән, әйтәсе сүзе булганда, анда миңа, шәхсән миңа, балам, карале, менә бу җире, менә булайрак бит, бәлки син аны менә булайрак уйнап карарсың. Кызым, карале, әйдә бу якка китмәле, менә бу якка китсәң җиңелрәк булмыймы? Менә ул гел шундый киңәшләр, аның гел шундый йомшак. Нуриәхмәт абый ул менә чын театр кешесе. Ул театр белән яши. Biz de küp sanlı tomашачыларыбыз исеменнән büyük артистыбызны олуг юбилее белән котлыйбыз. İjat шишмәсенең саекмавын телибез.
Хөрмәтле телевизор караучылар, студиябызда кунакта Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисты, Корея театрының әйдәп баручы артисты Нури Әхмәт Сафин. Исәнмесез, Нури Әхмәт әфәнде? Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, исәнмесез? Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Рәхмәт. Менә кояш кебек килеп кердегез студиябызга, үзегезнең матур елмаюыгызны бүләк итеп. Һәм инде шушы урында сезне дәрәҗәле бүләк алуыгыз белән дә котлап узасыбыз килә, чөнки сез Татарстан алдындагы казанышлар өчен орден, медаль белән бүләкләндегез. Менә берничә көн элек кенә дип әйтергә кирәк. Әле карары чыкты, әле кулга алып өлгермәдек әле. Ала бирсә, Алла бик бирсә тиздән булыр. инде кулыгызга да алып шушы бүләккә сөенерсез. Хөкүмәтебезгә рәхмәт. Нури Әхмәт абый, сез гомерегезне татар театры сәнгатен үстерүгә багышлаган улуг шәхес. Һәм инде чынлап та менә Кореев театрының, хәзер инде үз тамашачысын тапкан Кореев театрының башлангыч этабында нәкъ менә сез үзегезнең зур өлешегезне керткәнсез. Гади авыл малаеның, сез әле үзегезне шаяртып, мин чистай мишәре дип әйтергә яратасыз. Менә театр белән исәрләнү ул ничек булды? Ул театр белән исәрләнү бала чактан канга сеңгәндер инде. Ул елларда, мин мәктәптә укыган елларда, инде бигрәк тә 59, 60, 61, 62 елларда бездә теге сәнгатик түгәрәкләр бик күп иде. Безнең укытучыларыбыз оештырдылар, бию да, җыры да бар, драма түгәрәге дә бар, һәм башкалар да. Мин менә шуларда бик актив катнаштым. Анда инде әгәр дә интервьюларда чынлап та мин өйдә бөтенләй эшләмим дип әйтә алмыйм инде, катнаша алмыйдым йортка эшләр. Шушы мәктәптән кайтып кермәйдем инде. Классның старостасы да, алар буенча концертлар да кую, теге бөтен истәлекле вакыйгаларга да теге нәрсәдер әзерләү мине билгедә иде инде. Һәм мин аларга мин бик рәхмәтле, алар менә миндә шул сәнгатькә карата мәхәббәт уяткан. Аннары ул елларны инде Курчак театры бик ишкыда иде, күчмә театрлар килә иде. Без инде акча булмаса да кешеләр арасында кысыла бушлай кирип карый идек тә аларны. Менә шулай итеп минем күңелдә калды. Ә мин ул сиремне беркемгә дә ачмадым. Ул минем йөрәгемдә сакланды. 7нче класс җитте, барыбызны бастырып сорадылар, кем буласың, кем буласың. Мин дәшмәдем. Күбесе председатель, ачучы тегеле булай, ә мин аны бер укытучыга гына ачылдым. Мен Казаннан килгән, ул ярый Нури Әхмәт энем белермен. Казанга кайтам, белде, ачыл теге театрның училищеның булганлыгын кайтып әйтте. Мин әзерләндем һәм 62 елны укырга кирдем шул үз һөнәрем буенча. 62 һәм 66 елны бетердем. Һәм инде шуннан соң тормыш сезне Тормыш шушы дулкынга алып кирип бетерде. Хәзер инде кем әйтмешли, менә шушы дулкында мин 55 ел йөзәм икән инде. Субханалла, 55 ел. 55. Аның 25 елы сезнең күчмә театрда. 20 елы. 20 елы. 20 елы, 35 елы менә монда кала. Бу моның чөнки бу үзенчәлекле, ул вакытта инде аның сәбәпләре күп булды. Ул театрдан китүнең, аны мине кумадылар, кеше дөрес аңласын. Үз теләгем белән киттем балаларны. Күчмә театрда дип әйтергә кирәк, әйеме? Күчмә театрдан инде. Хәзерге тинчурин. Мин инде балалар ул вакытта заманалар шушында инде урам белән урам сугышып, кварталдан квартал сугышып теге балаларны тәрбияләү мәсьәләсендә кызым белән малаем үсә иде. Мин аларны яклап, саклап калыр өчен, гаилә өчен эшемнән китәргә мәҗбүр булдым. Һәм менә шушы Фәрит әфәнде бездә эшләгән кеше чакырып алды. Студия оештырды, Нури, булыш әле миңа башлап җибәргә диде. Чөнки минем исемем дә бар, дәрәҗәм дә бар, ул каягына барса да мине үзе белән алып бара иде. Менә минем артистым, Татарстанның ат казанган артисты, безгә коллективка башкалар да килсен өчен мине күрсәтә иде. Менә шуннан 4 ел, 5 ел, 87 елда студия башлап, 91 елда безгә инде дәүләт статусы бирделәр. Менә шуннан бирле безнең инде саналып килә. Ул студия чоры безнең иҗат юлына керде. Чөнки постановление карарда шулай иде. На базе театра студии организовать государственный театр юного зрителя булгач, безнең инде студия чорда керде. Әйе. Менә чынлап та без әле генә видео сюжет карап киттек. Менә бик күп яшьләр сезне шул кадәр хөрмәтләп, шул кадәр яратып сезнең турыда сөйлиләр. Һәм бу чынлап та менә
Бу инде әлбәттә сезнең эчке энергиягыздан димәк килә. Димәк, аларны менә шы ярату сизелеп тора. Һәм менә бүгенге яшьләр турында нәрсә әйтә аласыз? Сизеләдер инде, минем мәхәббәтемне дә алар сизәдер инде, аларныкын да сизәм. Чөнки мин аларны бик нык яратам һәм хөрмәт итәм. Чөнки университет, мәдәният институты университетын бетереп, театр училищесын бетереп бик күпләр килә. Һәм бик нык талантлылар. Беләсез, мин үземне алар урынына куеп карыйм да, безнең заманда әле, мәсәлән, артист булырга теләгән кешенең әзерлеге бик аз булган, начаррак булган икән. Хәзерге кешеләр белән чагыштырып карыйм да, мин әйтәм, нәрсә күрдек инде алдан килгәндә 60-61 елларда бер радиондан кала әйбер юк иде. Анда инде телевизор турында әйтәсе дә юк. Менә хәзерләр килгәннәр җырлыйлар да, бийләр дә, акробатика көчле, пластика көчле, сүзләре көчле. Аларның дөньяны аңлап белүләре һәм фикер йөртүләре бөтенләй икенче. Беләсезме сез? Мин үзем белән чагыштырганда әйтәм, мин бер нәрсәдер генә булганым икән дип. Мин аларны бик нык хөрмәт итәм. Эшләсеннәр. Заманасы өчен сезнең дә менә бу белем алуыгыз ул вакытта бик дәрәҗәле булган. Ул вакыт өчен бәлки дәрәҗәле булгандыр. Шушыны хәзердә әйтәләр инде, безнең авылдан менә шушындый артист чыккан, хәзер инде Россиянең атказанган артисты һәм башка бүләкләр, орден, медальләр белән бүләкләнгән кешебез бар дип, алар горурланып әйтә инде. Менә сез бит инде 100дән артык роль башкарган театр артисты, әйме? Алар арасында малай ролен башкарганнарыгыз да бар, әйме? Шулай ук Улпат менә шундый король Лир кебек рольләр дә бар. Хәзерге вакытта безнең менә театр сөюче дусларыбыз сезне нинди спектакльләрдә күрә ала? Дөресен әйткәндә, хәзерге көндә минем театр сәхнәсендә бара нигез ташларым Туфан абиныкы, аннарысын Мио мой Мио, әсәре ул күп фестивальләрдә катнашты, аннарысын тагын Туфан абиның Супер Кияү дигән әсәре, аннар инде безнең инде классиклардан Галия Бану, Башмагым, менә шушындый образларда мин спектакльләрдә катнашам. Олыгая яшь бара бит инде. Күбесенчә яшьләр театры булгач, безнең репертуар корыла яшьләргә. Ләкин шуңа да карамастан рольләрегез бар. Бар, бу зарланмыйм. Менә инде хәзер инде шул 75 яшьлеккә карата әсәр әзерләнеп килә. Димәк, без премьерада күрә алачакбыз, әйме? Премьераны билгеләделәр инде. Сәр итеп тотыйммы, әйтимме дигәндә? Юк, әйдәгез, әйтик инде. Ул була январның 21-се һәм 22-се көнне. 21-се көндә без инде аны как премьер итеп һәм минем иҗат кичәм итеп күрсәтәчәкбез. Ул җомга көнне кич белән 18 сәгать 30 минутта башлана торган була инде. Безнең театрның адресын беләләрдер инде. Барлык тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Рәхим итсеннәр. Нури Әхмәт абый, мин сезгә карап утырам да, чынлап та, сөбханалла. Яшь егетләр кебек көч, менә шул кадәр сөйләүдә дә көч, дәрт бар, әйме? Моның сире нәрсәдә икән? Яшьләр белән эшләүнең сиреме? Кызлар бер яктан яшьләр белән эшләүнең дә сиредер. Чөнки алардан миңа яхшы энергия килә. Беләсез, менә әйтеп үткәнчә, алар мине бик нык хөрмәт итәләр, яраталар. Кайберләре әти кебек, кайберләре бабабыз кебек дип тә йөртәләр. Әтиләрен дә искә төшерәләр миңа карап, күбесенең әтиләре мәрхүм булса да, әтигә ошаган дип. Икенчедән аннары мин дөресен әйткәндә, яшь чакта булды инде шаярту тәмәкесе, тегеләй булай тәмәке тартмыйм, теге хәмер кулланмыйм. Аннарысын инде ул теге хәзерге заманда инде модада хәләл ризык дип инде, менә хәләл ризык ашарга тырышабыз. Аннарысын режимны сакларга тырышабыз инде. Мин иптәшем белән икәүләп иртә белән торгач инде солы боткасыннан башлана, шулай теге авырай берләр ашамыйбыз. Инде андый теге спорт белән шөгыльләнәсеңме дисәгез, спорт белән шөгыльләнә алмыйм, сәламәтлегем рөхсәт итми. Ләкин тагын бер сер, әлбәттә инде ул менә шулай һәр нәрсәдән илһам алып, матурлыктан илһам алып, әйме, шуңа дөрес, илһам алып, шатланып, чөнки үзең үз кулларың белән үз нигез ташларын салган теге менә яшь тамашачы театрның студиядан менә шулай күтәрелеп китеп, хәзерге көндә матур фестивальләргә йөрүе, бер шәһәрдән кайталар, икенчесенә китәләр, берсенә кайтабыз, икенчесенә китәбез. Ул Грозный, Чечня,
Мәскәү, Ялта, аннарсын Кыргызстан, менә шушындай әйберләр калмады. Безнең теге дипломнар алып кайтабыз, лауреатлар булып, менә шуларсы мине бик сөендерә. Димәк, ул вакытта ниндидер бер нигә диңгезгә шумдык, билгесезлеккә теге студиягә килеп кергәндәрнең дәүләт тарафыннан бирелгән акчасы юк бит инде. Менә шулай иттереп, менә шундый дәрәҗәгә күтәрелүе минем өчен шатландыра. Нурия Әхмәт абый, сезгә тормышта әлбәттә ачысын да, төшесен дә күрергә туры килә дип әйтергә була. Монда инде нахак сүз дә булгандыр, кеше сөйләве дә булгандыр, әйеме. Һәм менә шунысын игътибарга алырга кирәк. Һәр менә нинди генә әңгәмәгезне алып карасак та, сез һәр вакыт әниегез турында шул кадәр җылы итеп сөйлисез, шул кадәр кадерләп сөйлисез, хәтта күзгә яшьләр килә. Һәм инде менә бездә бит хәзер тормыш бара, ашыгабыз, кайдыр йөгерәбез, ниндидер проблемалар чишәбез, һәм ничектер һаман вакыт җитми дип зарланабыз. Менә сез 75 яшькә җитеп, безнең яшьләргә генә түгел, урта буынга нәрсә дип әйтер идегез? Тормыш фәлсәфәгез белән бүлешсәгез. Минем тормыш фәлсәфәлем шушындый. Җәмәгать, кешелек, кем әйтмешле, олысы, яшесе, кем әйтмешле, кемнәрнең әти-әниләре исән. Менә хәзергесе көндә әти-әниләрнең кадерләрен белеп калырга кирәк. Аларны булдыра алганча аларның теләкләрен үтәргә кирәк. Аннарысын инде дөресен әйткәндә эшлибез, барысы да бар. Менә безнең эшләгән заманда әле булмайды. Әзрәк акча. Менә мин хәзерге карап торам, әгәр дә минем мәрхүм әнием исән булган булса, мин хәзерге вакыттагы аның авыруларына карата 4000-лек, 5000-лек даруларны алган булыр идем. Ә мин ул вакыттагы тиенлек дарулар белән аларны дәваладым. Һәм мин бәлки үземне шул вакыттан ничектер әзрәк нитәм дә инде. Битәрлим дә инде. Әниләрегезнең кадерләрен белегез. Чөнки ул тудырган кеше, безгә белем биргән кеше, олы юлга чыгарган кеше, менә минем әнием әни генә түгел, миңа әти дә булган кеше инде әйтәм бит. Әгәр дә мин шушы көндә, шушы дәрәҗәләргә ирешкәнмен икән, югары белем алганмын, 2 дипломым бар, университет һәм театр училищесы, менә миндә барысы да әниемнең хезмәте, аның теләге. Ул бер вакытта да миңа каршы килмәде. Зинһар өчен кадерлик әти-әниләрне. Бик матур теләкләр. Шушы иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә, Нурия Әхмәт абый. Без сезгә әлбәттә инде алга таба да зурдан-зур уңышлар, исәнлек, саулык телибез. Һәр вакыт безнең яшьле куандырып яшәгез. Рәхмәт. Чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, кеше гомере учтагы ком кебек. Кымны учка салсаң, әкрен-әкрен бармак араларыннан ага башлый. Ә инде агуын туктатыйм дип, бармак араларыннан аны кыссаң, вакыт тагын да тизрәк ага дип яза Фәнис Яруллин. Вакытны ашыктырмыйк, һәр мизгелнең кадерен белик дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.